Хайырлы кич, эфирда район яңалыклары, студияда Лейсан Юсупова. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезнең белән яңа 2016 елда очрашуыбызга шатбыз. Яңа ел районыбызга, республикага, илгә тотырлык, яңа казанышлар алып килсен, күркәм вакыйгалар һәм изге эшләр елы булсын. Һәр кемгә яңа мөмкинлекләр ачылсын һәм изге ниятләрегез тормышка ашсын дигән теләк белән 2016 елда районыбызның ел язмасын язуны дәвам итәбез. Узган бәйрәмнәргә дә яна бер караш ташлап алыйк. Яңа елны ничек каршы аласың, елың шулай үтәчәк дигән сынамыш яши халыкта. Шуңа да бәйрәмне һәр кайда, балалар бакчаларында, мәктәпләрдә, хезмәт коллективларында да яхшы кәеф белән каршы алдылар. Иске елны озату, 2016 елны каршы алу чаралары һәр кайда да үз бийеклегендә үтеп, һәр кемнең күңелендә матур хатирә булып урын алды. Күпме ям, ышаныч, өмет алып килде ул безнең тормышка. Балалар бакчаларында узган мавыктыргыч чаралар нәниләргә онытылмас мизгелләр бүләк итте. Яңа елның геройлары белән бергә әйлән-бәйлән уйнап, чыршы тирәле әйләнде алар. Кыш бабай кулыннан алган бүләкләргә айрыуча сөенде. Яшьләр үзәге белгечләре дә кыз һәм малайларны матур тамаша белән сөендерде. Балалар иҗат үзәгендә оештырылган Яңа ел бәйрәмендә балалар төрле уеннарда катнашып, үткерлектә, зирәклектә, җыр-моңга һәвәс булуда үзара көч сынашты. Агросәнәгать комплексы профсоюзлары исә авыл эшчәннәренең балаларына оригиналь бүләк ясады. Яктылык лазер-шоу кичәсе чын мәгънәсендә мөгъҗизәле булды. Говорим все дружно! Раз, два, три, елочка! Гори! Ак бураннар туздырып килгән яңа ел озын бер елга җитәрлек куаныч алып килсен. Изге хәбәрләр, бары тик яхшы вакыйгалар белән генә сөендерсен. Яңа ел чынлап та якты хыяллар тормышка аша торган мәл. Менә бит алдагы сюжетыбыз геройларының да иң изге хыяллары тормышка ашкан. Яңа ел аларның гаиләләренә чиксез шатлык алып килгән. Кечкенә Аминаның бүген җаваплы көне. Матур киемнәрен киеп, әтисе, абыйсы һәм апасы белән танышырга җыена. Бәләкәч хәтерендә әлеге очрашу сакланмас әлбәттә. Ә менә аның әти-әнисе, якыннары өчен бүгенге көн зур бәйрәм. Бәләкәч кенә Адель, Данир да 2016 елда Чакмагыш район дәваханәсенең бала тудыру бүлегендә дөньяга килгән тәүге сабыйлар исемлегендә. 10 гыйнварга барлыгы 10 сабый дөньяга килгән. 5 кыз һәм 5 малай үзләренең илебезнең тулы хокуклы гражданнары дип әйтә алалар. Яңа ел барлык йортка да шатлыклы хәбәрләр белән генә керсен. Һәр нәни көтүче гаиләгә дә әлегедәй бәхет конверты бүләк итсен. Яңа елда безнең гаиләбезгә 2016 елда шатлыклы вакыйга булды бит инде. Безнең кызыбыз Амина 3нче бала булып дөньяга килде. Бик зур рәхмәтемне белдерәсе килә врачларга, Миләүшә Ринатовнага бик зур рәхмәтлемен. Аларның шушындый катлаулы, бик тә авыр бурычлы эшләрендә алдагы көннәрдә дә уңышлы вакыйгалар гына булып торсын, сау-сәламәт бәбәйләр дөньяга туып торсыннар иде. Быел менә безнең истәлекле, күңелле вакыйга булды семьябызда. Кызым Нурсәлә белән кием Айгызнең беренче бәбәйләре тулды. Исемен Данир дип куштык. Балаларыма алдагы көннәрендә шатлык куанышлар, тигез гомер, шатланып исән булып бәбәйләрен үстерсеннәр. Bütün Чакмагыш роддомы персоналына зур рәхмәт, чтобы киләчәктә bütün бәбиләр дә исән сау булсыннар. Мөгъҗизәләргә бай Яңа ел бәйрәменең аерылгысыз бер өлеше пар атлар конкурсы. Әлеге матур күренешне балалар да, өлкәннәр дә зур кызыксыну белән күзәтте. Мәдәният йорты янәшәсендәге майданчыкта иске елны озату, яңа 2016 елны каршы алуга багышланган күңел ачу чаралары гөрләп үтте. Җыр бию, уен көлке, төрле бәйгеләр һәр кемгә дә бәйрәм кәефе бүләк итте. Бәйрәмнең иң күңелле һәм күркәм өлеше, әлбәттә, бизәлгән пар атлар конкурсы иде. 9 хуҗалык үзләренең бай фантазияларына таянып, берсеннән-берсе матур итеп бизәгән атларны. Матур күренешкә сокланырга дип килүчеләр фотосурәткә дә төшергә ашыкты. Кыш бабай, Карсылу да һәр кемгә изге теләкләрен җиткерде. Бәйрәм нуры тулган урамнарга яна бер ям өстәп пар атлар үтте. Тирә-якка җиз кыңгырау моңы таралды. Паратлар конкурсының җиңүчесе дип Победа авыл хуҗалыгы кооперативы табылды. 2нче урын Заря хуҗалыгында, 3нче урында Герой авыл хуҗалыгы кооперативы.
Яңа ел бәйрәме алдыннан муниципаль район хакимиятенең кече утырышлар залында бер төркем хезмәт алдынгыларын бүләкләү тантанасы үтте. Узак еллар намуслы хезмәте һәм актив җәмәгатьчелек эшчәнлеге өчен Дамира Казыханова мәгариф системасында узак еллар намуслы хезмәте һәм актив тормыш позициясе өчен Лида Крюкова Башкортстан Республикасы Дәүләт җыелышы Корылтайның мактау грамотасы белән бүләкләнделәр. Хезмәт ветераны Малик Якупов Башкортстан Республикасы Дәүләт җыелышы Корылтай рәисенең рәхмәт хатына лаек булды. Башкортстан Республикасы муниципаль берәмлекләре советы ассоциациясының мактау грамотасы белән База кооперативы рәисенең финанслар буенча урынбасары Людмила Дәүләтова Башкортстан Республикасы муниципаль берәмлекләре советы ассоциациясының рәхмәт хаты белән хезмәт ветераны Фирдәүс Захидуллин бүләкләнде. Башкортстан Республикасы Чакмаш муниципаль районының мактау грамотасы белән бүләкләнүчеләр исемлегендә муниципаль район хакимиятенең мәгариф бүлеге муниципаль казна учреждениесының баш белгече Резида Ергалиева, Чакмаш телевидениесе муниципаль автономия учреждениесе хәбәрчесе Мөнирә Мәхьянова, Абылай урта мәктәбе директорының укыту тәрбия эшчәнлеге буенча урынбасары Фәния Мөхиярова, җаваплылыгы шикләнгән Сихәт җәмгыяте директор урынбасары Ирик Усманов, Башак сәүдә җитештерү берләшмәсенең пешекчесе Рәсимә Хакимова, Победа авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы рәисе Рәсүл Файрузов. Рәсүл Гата улына 60 яшьлек юбилей уңаеннан һәм авыл хуҗалыгының үстерүгә керткән зур өлеше өчен Башкортстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрының мактау грамотасы тапшырылды. Русия Федерациясы пенсия фондының Башкортстан Республикасы Чакмаш районы буенча идарәлегенең автоматлаштыру буенча баш белгеч эксперты Әлфия Гирфанова, урындагы телевидение хезмәткәрләре Рим Баянов, Ирина Галиева, Илнур Якубов, Лейсан Юсупова, Вадим Латфулин муниципаль районының рәхмәт хатына лаек булдылар. Шушы районда 1965 елдан берле эшләдем. И бүгенге көндә мин һаманда район өчен янам. Район турында күрсәткечләрне матур итеп кабул итәм, куанып, кая барсам да район күрсәткечләр белән горурланам. И бүгенге район җитәкчеләренә үземнең хезмәтне шулай баһалаган өчен зур рәхмәтләремне әйтәм. Педагогик хезмәт юлымны 1988 елны туган авылымда башлап җибәрдем. Хезмәтемне бик тырышып һәм яратып башкарам. Бүгенге көндә шундый эшемә зур баһа алганым белән горурлану кичерәм һәм район хакимиятенә үземнең зур рәхмәтемне белдерәм. Һәм үземнең бөтен райондашларымны, авылдашларымны, хезмәттәшләремне бәйрәм белән котлыйм. Зур уңышлар, корыштай сәламәтлек, ак бәхетләр телим. Хезмәт урыннарында да ел буе эшләнгән эшләргә йомгаклар, исәп-хисап ясала. Терлекчелек өлкәсендә ел әйләнәсенә башкарылган эшләргә нәтиҗә ясау, киләсе елга яңа планнар билгеләү һәм хуҗалыкта малларны кышлату барышы белән танышу максатыннан Герой, Волга авыл хуҗалыгы кооперативларында терлекчелек буенча семинар киңәшмә үтте. Семинар эшендә хуҗалык җитәкчеләре, баш зоотехниклар, ветеринар врачлар, икътисадчылар, зоотехник селекционерлар, техника хәвефсезлеге һәм хезмәтне саклау инженерлары, ферма мөдирләре катнашты. Киңәшмә эше Тойныш фермасында башланды. Биредә терлекчеләр җаваплы кышлату чорын уңышлы үткәрү, шул ук вакытта маллардан мул продукция алу өчен тырышып эшли. Эш нәтиҗәләре дә горурланырлык. Иске балык һәм Каран авылларында урнашкан сөтчелек фермалары да зур үзгәреш кичергән. Яңа сау залы төзелгән. Заманча техника үзен аклый, эш күпкә җайланган. Хуҗалык җитәкчесе Фәргат Вагапов терлекчелек тармагын заманча технологиялар белән үзгәртеп корудагы тәҗрибәләре белән уртаклашты. Волга авыл хуҗалыгы кооперативы да семинарда катнашучыларны яңа объект белән каршы алды. Төзелешкә, монда кертелгән яңалыкларга уңай бәя бирелде. Хуҗалык рәисе Азат Сөләйманов алдагы елларга булган планнары белән уртаклашты. Киңәшмәнең теоретик өлешендә малларны рациональ тукландыру, хуҗалыкларда тукымчылык эше, ветеринар хезмәтенең эш нәтиҗәләренә аерым тукталдылар. Гомумән, терлекчелек өлкәсендә ирешелгән уңышлар барланды һәм киләсе елга планнар билгеләнде. Бәйрәмнәр, узайлы ял көннәре тыныч кына үтте дип әйтә алмыйбыз. Ел башланып кына килсә дә, янгын хәвефсезлеге мәсьәләсе актуаль булып кала. Район биләмәсендә 3 янгын чыгу очрагы теркәлгән.
На 12 января 2016 года в Чекмангушевском районе произошло 3 пожара с прямым ущербом более 155 тысяч рублей. Пожарами повреждены 2 жилых дома и 1 баня. При пожаре 1 человек погиб. В ходе тушения спасено материальных ценностей на сумму более 2 миллионов рублей. 3 января 2016 года в 23 часа 00 минут произошел пожар в бане по адресу село Чекмангуш, улица Радужная, 37. В результате пожара обгорела дощатая обшивка внутри бани. Причина пожара – перекал отопительной печи. 5 января 2016 года в 23 часа 25 минут произошел пожар в жилом доме по адресу село Чекмангуш, улица Полевая, 34. В ходе тушения обнаружен труп домохозяина. Предварительная причина – неосторожность при курении в состоянии алкогольного опьянения. 9 января 2016 года в 3 часа 5 минут произошел пожар по адресу село Метро Юповская, улица Речная, 163. В результате пожара огнем уничтожен жилой дом. Причина пожара – самовозгорание бытовых электроприборов. Отдел надзорной деятельности предупреждает, безопасность вашего хозяйства, ваших родных находится только в ваших руках. Строительның көрмәннәре өчен дә шатлыклы хәбәр. 16 гыйнвар көнне яраткан командабыз Чокмагышта Михайловка поселогының Легион командасы белән очраша. Райондашларыбызны мавыктыргыч уен күзәтергә чакырабыз. Бу безнең бүгенге чыгарылышның соңгы мәгълүматы булды. Яңа 2016 ел тормышыбызда яңа бер бит ача. Һәм ул элеккесеннән яхшырак һәм яктырак булсын иде. Яңа ел матур бүләкләргә, бары тик яхшы хәбәрләргә һәм күркәм вакыйгаларга юмарт булсын. Сау булыгыз.